Бүгін Тұрмыш Алибасының қонағы популяр блогер Алия Халилова. Алия, сәлем. Бик ұзақ қына сізні қонаққа шақырға туры келді. Бик тыйнақсыз. Сөйлесігіз келмей, өзіңіз турында эшләптер. Білмеймін, тыйнақлық мекен енді, бәлки кішіне сәйтір мекен деп ойлауым мекен. Yok, bu haqda сөйләргә кирәк дип уйлыйм. Инде күпләрегез белә, кыска гына әйтеп китәсем килә. Алия Мохтаҗ абыйны хастаханәдә күреп, приютка илтеп, хәтта менә подписчиклар ярдәме белән 1 миллион акча җыйды. Мондый мохтаҗ кешеләр бик күп, менә Алия кебек кешеләр булганда, әлбәттә менә аларга ярдәм кулы сузыла. Алия, бу вакыйга сине тетрәндердеме? Әйе, бу вакыйга минем тормышымны русча әйткәндә до послега бүлде. Барыбер күзләр ачыла торган вакыйга, бу күзләрне ача торган. Башта ышанмадыңмы? Кыска гына әйтеп сөйләп китсәк. Бу хәл турындамы? Юк, башта ышанып бетмәдем. Бәлки мәйтәм бу дөрес аңламагандыр дип башта барып үзем инандым, шуннан соң гына инде дә. Туганнары бабайны хастаханәгә ташлап киткән, бер кешегә кирәкми. Без тукталдык менә шушы бабай туганнарына, шушы кеше утыргычта, креслода калгач, куллары эшләмәгәч, гәүдәсе йөрмәгәч, аяклары йөрмәгәч, димәк, ул бер кешегә кирәкми булып чыкты. Әйе, кызганычка каршы шулай. Бу фактны ничек дип әйтим соң инде, подтверждать кына итә алам. Бер сүз дә әйтәсем килми, ул турыда кешене гаеп итәсем килми.